Дәвам итеп экраннар алдына Николаевка районы Татар Сайман авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Мәүлид Кәрим улы Саюковны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы тулган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Равилә Фатиховна, кызлары Диана, Алсу, кияүләре Иршат, Илдус, оныклары Динара, Миләүшә, Мурат котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әбиебез Рауза, бабабыз Кәримнең гаиләсендә 3нче балалары булып, 70 ел элек сөекле әткәебез, кадерле тормыш иптәшем, якты дөньяга аваз салган. Сугыштан соң илебез өчен бик авыр булган чорда туган баланы өстәвенә язмыш та артык иркәләп сыйпамаган. Бик яшьли ул ятимлек хисенең әче тәмен тоя. Әтиләре үлеп китеп, әниләре бер ялгызы 3 баласын кочагына кысып, олы тормыш чатында кала. Бүген дә торып хәйран калабыз. Никадәр әбидә көч булган. Рух ныклыгы ярдәмендә ул сынмый сыгылмый, балаларым дип ахталып, көнне төнгә ялгап эшләп булса да, барысын да аякка бастыра. Бар баласы да аның югары белем алалар. Озак еллар әтиебез Кызыл Юл колхозында комсомольск оешмасы сәркәтибе булган. Актив егет мәктәптә физкультура укытырга да өлгерә. Авылыбызда эшләп килгән Барыш тегү фабрикасы филиалының директоры вазифаларында башкарды. Озакламый ТРП директоры да булды. Аннары лайыклы ялга чыкканчы авыл мәктәбендә тарих укытучысы булып хезмәт итте. Нинди генә җаваплы эштә эшләнәсен, аны бар хезмәттәшләре дә яратып, хөрмәтләп кабул иттеләр. Иҗат җанлы әткәебез өстәвенә рус һәм татар телләрендә дә шигырь, хикәяләр яза. Аның иҗаты район һәм өлкә күләме газеталарында бастырылып еш чыга. Аерым горурлыгы булып, үзенең бастырылган китап җыентыклары тора. Әткәебез гомере буе гаиләсендә баш булды. Әнигә карата бер кайчан авыр сүз әйтмичә, хөрмәт һәм ихтирам белән генә эндәшеп, бик матур парлы килеш яшәделәр. Шунлыктандыр, без кызларын да алар бик яратып, иркәләп, назлап кына үстерделәр. Хәзер инде без буй үсеп, икебез ике якка таралыштык. Әмма һәр вакыт безне туган ягыбыз, җылы туган өебез үзенә тартып тора. Анда әткәйнең төпле фикерле сөйләүләре, әнинең тәмле пешкән ризыгы һәм юри генә көлешеп утырган вакытлары күз алда тора. Раббым, ошбу йортның тәрәзәләреннән утлар әле озак кына сүнми торып янсын иде. Газиз, сөекле, мәрхәмәтле әткәебез, чын күңелдән бүген сине юбилеең белән котлап, алдыңда башыбызны иеп, бар булуың өчен рәхмәт укыйбыз. Безгә биргән мәхәббәтең меңе белән кире сиңа бала-оныклар хөрмәте аркылы әйләнеп кайтсын. Без сине бик яратабыз. Әтиебез, каралы көзгегә, сиңа 70 тулды бит бүген. Ясын Ходам, алда аяз булсын баш очындагы синең күгең. Оныкларың ял көннәре көтеп, санап тора сиңа барырга. Рөхсәт сыры янәшәңдә алар тагын бераз диеп калырга. Кызларыңа олы таяныч син, кияүләргә үрнәк өлгесе. Шул була ул бәхетле гомернең ялтыраплы торган көзгесе. Кадерле, сөекле тормыш иптәшем. Инде бүген сиңа 70 дигән сүзләр чак кына уйландырып, янәдән яшьлек елларыма кире алып кайта. Әгәр язмышны яңадан яздырып, гомер елларын яңадан сайларга мөмкинлек булса, ярым итеп кабат сине сайлар идем мин. Инде түбәтәйле карт, яулыклы әби булып яшәр чаклар җитте. Бәхетем шиксез минем. Раббым, бары саулыгыбыздан айырмасын, барлы канатыбызны кайырмасын. Котлы булсын җаным, юбилеең. Бу бәйрәмең минем шатлыгым. Шөкер әле синең янәшәңдә атлый хәзер минем картлыгым. Иманың нык, акыл аек булып, саулыгыбыз какшы күрмәсен. Бала-оныклар бер кайчанда кайгы дигәнен белмәсен. Теләкләр күп, вагон-вагон булып, тулы поезд булып сузыла. Барчасына ихлас күңелләрдән бар туган дусларың кушыла. Хөрмәтле Мәүлид Кәримович, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Кеше әти
Гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның дөрәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның дөрәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның дөрәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның дөрәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның дөрәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның дөрәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның дөрәге синәти, язмышыбыз бүләге